язларны яратмыйча мөмкин түгел. Бөрөлөрүн ача бүген назлы күңел. Яшьлекнең исе тәмле, сафлык канда. Үрле хисләр гүя язда, кояш янда. Бу язларны яратмыйча мөмкин түгел. Бөрөлөрүн ача бүген назлы күңел. Бу язларны күрдем кабат, бәхет шунда. Умырза яшәчәк атканчак болында. Бу язларны күрдем кабат, бәхет шунда. Умырза яшәчәк атканчак болында. Акбалатлар йөзә күктә, күреп калдым. Рәхмәт язым рәхәтеңнән, илһам алдым. Бу язларны яратмыйча мөмкин түгел. Бөрөлөрүн ача бүген назлы күңел. Бу язларны яратмыйча мөмкин түгел. Бөрөлөрүн ача бүген назлы күңел. Бу язларны яратмыйча мөмкин түгел. Бөрөлөрүн ача бүген назлы күңел. Бу язларны яратмыйча